Агымдагы елның февраль айында Нурлат районы Вишневая Поляна авылында янгын 2 кешенең гомерен өзгән. Фаҗига тәмәкене саксыз куллану аркасында. Шундый ук сәбәп нәтиҗәсендә районда тагын бер янгын чыккан. На территории города Шәһәр территориясендә 16, авыл җирлекләрендә 15 янгын чыкты. Аларның 9-сы ут белән саксыз эш итү аркасында, 10-сы мич җиһазларын эксплуатацияләү кагыйдәләрен бозу нәтиҗәсендә. представляет 29%. Бер ай элек Бикүле авылында торак йорт янган, өлкән кеше йорт җирсез калган. Янгын нәтиҗәсендә бу ел 3 кеше зыян күргән, 2 кеше һәлак булган, 1 кеше җәрәхәтләнгән. Агымдагы ел башында Нурлатта 31 янгын очрагы теркәлгән. Узган елның шул ук чоры белән чагыштырганда бу 6-га күбрәк. Районның күзәтчелек эшчәнлеге бүлеге хезмәткәрләре көн саен халык белән профилактик әңгәмәләр үткәрә. В целях стабилизации обстановки. Районда хәлне тотрыкландыру максатында торак 2020 профилактик операциясе үткәрелә. Махсус төркем шәхси йортларда йөреп чыга. Аеруча күп балалы ялгыз өлкән яшьтәге социаль яктан тәэмин ителмәгән гражданнарга инструктаж үткәрелә. Социально необеспеченных граждан. Янгын куркынычсызлыгы таләпләрен балалар да өйрәнә. Күзәтчелек эшчәнлеге бүлеге хезмәткәрләре алар өчен онлайн дәресләр үткәрә. С целью недопущения гибели и травмирования. Янгын вакытында балаларның үлүенә һәм имгәнүенә юл куймас өчен без барлык мәктәп укучылары һәм балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр белән көнкүрештә һәм табигатьтә янгын куркынычсызлыгы таләпләрен үтәү темасына онлайн дәресләр уздырдык. Видео алга таба тарату өчен район мәгариф бүлегенә җибәрелде. Уроки. Узган ел районда 77 янгын очрагы теркәлгән. Быел аларның саны арту күзәтелә. Нурлат янгын сүндерүчеләре халыктан сак һәм ут белән эш иткәндә уяу булуны сорый.